Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qiyamat dərslləri bizning endi jannatni tamamlab kelamiz. Ham uzgan dərsdə biz bu dünyada dinsizlər, din əxillərindən, yəni din tutuşulardan külsələr, qiyamatda Allah'ın rəhməti bilən cənnətə kiruşilər cəhənnəmdə bolğan dinsizlərdən külürlər deyib aytdık. Şulay bitində. Şunda toxtaldıq mı? Həm biz indi alğa taба barabız. Anarısın biz әлі cənnətnin tağın bir niğməti, ol da bolsa Allah'ını zorlау, Allah'a təsbih айту. Аны қарадық, шулай бет. Һәм гомумән менә монда темалар ахырда бик кызык бара. Без сезнең белән бер дәрес ярым сөйләштек. Җәннәттәге менә бу кешенең шахваты турында, ягъни җинси шахваты турында, җәннәттәге ир белән хатын арасындагы менә шушы мөнәсәбәтләр турында, җәннәттә ул булай гына түгел. Чөнки менә хәзер без күчтек, мәсәлән, җәннәттәге тән ләззәтләреннән, мәгъхәтлек битендә без ризык, ашау, эчү, шәрәпләр, анда агач төбендә яту, аннарысын инде ир белән хатын арасы, анда Аллаһ Тәгалә кешегә 100 кешенең шахватын бирә дидек, шулай бит. Һәм шуннан соң күчтек тәсбихка. Һәм җәннәтнең ул гыйбадәте, анда без әйттек инде ураза тоту булмый, анда хаҗ кылу юк, анда әйтик ниндидер авырлыкларга сабыр итү, сабырлык гыйбадәте, андый нәрсәләр юк дидек. Ачуны тыярга кирәкми, чөнки ачу булмаячак. Көнләшүне тыярга кирәкми, чөнки кеше көнләшмәячәк бер кемгә дә. Ягъни бу дөньядагы үзеңнең нәфесең белән, минең белән көрәшү, аны тыярга тырышу, аны йөгәнләү җәннәттә юк. Юк. Ләкин җәннәтнең гыйбадәте Аллаһ Тәгаләгә тәсбих айту, Аллаһны бийекләү дидек. Һәм менә монда да ул ниндидер вазифа буларак түгел. Мәсәлән, без анда тиеш тәсбих әйтергә дип. Юк, ул киләчәк безгә үзе бер ләззәт булыр. Кеше Аллаһны зикр иткән сайын, Аллаһка шөкр, ягъни ул бит инде Аллаһның яңа, һәр даим Аллаһның яңа әйтик нигъмәтләрен күрә. Һәм шушы нигъмәтләрне күргән сайын ул Аллаһка тәсбих әйтә, ул Аллаһка шөкр итә. Һәм шушы шөкре, шушы тәсбихыннан да ул аңа авырлык булып түгел, мәшәкать булып түгел, туктале, мин бит хәзер тәсбих әйтергә тиеш дип. Мәсәлән, без бит инде тормышта искә төшерәбез, син Аллаһка шөкр иттеңме дип. Ягъни без кешене кай вакытта исенә төшерәбез, мәҗбүр итәбез. Мәсәлән, бала әти-әнисенә рәхмәт әйтми торып китсә, без аңа әйтәбез, рәхмәт әйт дибез, шулай бит. Җәннәттә туктале, мин Аллаһның нигъмәтен алдым бит әле, мин бит хәзер аңа тәсбих әйтергә тиеш дигән әйбер булмый. Ул Аллаһны зикр итә, тәсбих әйтә, һәм шул тәсбихне әйткән сайын ләззәт алачак. Ләкин бүген менә хәзер без сезнең белән керәбез шундый җәннәтнең ләззәтенә. Моны инде ничектер без моңа кадәр искә алган шахватны канәгатьләндерү яки тән ләззәтенә кертеп булмый. Чөнки менә ул бит инде ләззәтләр бу дөньяда да Аллаһ Тәгалә кешегә шахват биргән. Мәсәлән, ашау ул бит шахват. Шахват ул ир белән хатын арасында гына түгел. Теге страсть дип тәрҗемә ителә. Шахват ул кешенең ризыкка булган шахваты, йокыга булган шахваты, күңел ачулар шахват, һәм башка. Шуңа күрә адәм баласы, Аллаһ Тәгалә әйтте бит, санап китте. Кантар алтын, көмешләр диде. Вахайлул мусаввама, шабучы атлар диде. Вал харф, басудагы игеннәр диде. Кеше шуның белән ләззәтләнә. Шуңа күрә булар бөтенесе тән ләззәтләре. Булар бөтенесе синең шахватыңны канәгатьләндерүнең ләззәтләре. Һәм монда да җиләк, җимеш, ятаклар, ир, хатын бөтенесе шул булды. Хәзер без керәбез рухи ләззәтләргә. Һәм шуларның иң зурысы
Жәннәттә әлбәттә ул Аллаһы Тәгаләнең дидарын күрү. Аның дидар шарифын күрү. Ягъни Аллаһы Тәгаләне күрү. Имам Бухари һәм Муслим хадислар җыентыкларында килә, Абу Саид радиллаһу анху тапшырган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Инналлаһа яқулу ли әһлил җанна". Аллаһы Тәгалә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, җәннәткә кергән, җәннәттә урнашкан, үз урыннарын инде тамам тапкан, үз бәхетен, үз насибын алган җәннәт әһелләренә мөрәҗәгать итә ди. Я әһләл җанна, әй җәннәт әһелләре. Бу сүзне ишеткәннән соң, монда бит инде җәннәт әһелләре ишетте, аларны кем чакыра? Аллаһу Тәгалә чакыра. Безне кем чакыра ди? Аллаһ чакыра. Һәм чыннан да ул бит менә бу дөньяда, мәсәлән, безне әни чакыра кичкенә вакытта, әти чакыра, шулай бит инде өйдә хатының, ирең чакыра, тагын кемдер, һәм син аңа җавап бирәсең. Менә җәннәттә кешеләрне кем чакыра? Аллаһ Тәгалә. Һәм алар аның чакыруын ишетәләр. Бу дөньяда без аның аятларын ишетәбез, без аның әмерләрен ишетәбез. Шулай бит инде. Ләкин Аллаһның үзен ишетмибез. Ләкин монда Аллаһ Тәгалә әй җәннәт әһелләре дигәч тә, җәннәт әһелләре ләббәйк. Без синең каршыңда, Раббана ва сa'дейк. Һәм без сиңа хезмәт итәргә шатбыз. Мы рады служить тебе. Ягъни ләббәйк Раббана ва сa'дейк. Без синең каршыңда, Раббыбыз, һәм сиңа хезмәт итәргә шатбыз. Нәрсә кушасың безгә? Нәрсә эшлик? Вал хайру фи ядейк. Һәм бөтен хәерлелек, бөтен нигъмәтләр, бөтен хәерлелек синең кулыңда. Синең кулыңда дип әйтерләр ди. Хәтта менә бу ләббәйк сүзе бит инде, ул күбрәк безгә таныш нинди гыйбадәттән? Хаж гомрәдән. Шулай бит. Менә монда да бит инде Аллаһы Тәгалә әмер бирде Коръәндә. Нәрсә диде? Вәәззин фин-наси. Хәзер аятта буталармын дип куркам. Кешеләрдә ди, кешеләргә әмер бирде. Лил хаджи, хаҗга ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әмер бирде, кешеләрне хаҗга чакырды. Бу инде әмер Ибраһимга килде. Я'тука сa'яди, алар сиңа ашыгып килерләр ди. Ашыгып килерләр ди. Менә ничә гасырлар без киләбез хаҗга. Аллаһы Тәгаләнең шушы әмеренә буйсынып, һәм без килгәндә Кәгъбатулланы күргәнче, нәрсә нинди сүзләр кабатлыйбыз? Ихрамга кереп, ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйк. Без синең каршыңда. Без килдек, без ишеттек, без кабул иттек синең әмереңне. Һәм шушы ук сүзне әйтәчәк Адәм кыямәт көнендә. Аллаһ Тәгалә Адәмне чакырачак. Чөнки Адәм ул кем? Аталыкның, ягъни кешелекнең атасы. Ул атасы. Һәм Аллаһ Тәгаләне чакырганнан соң Адәм алейхиссалам шушы сүзне әйтәчәк. Ләббәйк. Я Раббым, мин синең каршыңда, Раббана, ва сa'дейк. Вал хайру куллуху фи ядейк. Мин сиңа хезмәт итәргә шатмын, һәм бөтен хәерлелек синең кулыңда дип әйтәчәк. Һәм менә бу зикрне Пәйгамбәрбез намаз башында да әйткән. Әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның намазда әйткән зикрләрен карасагыз, зикр китапларыннан, анда килә Фатиха сүрәсе алдыннан, Такбиратул ихрам әйтелде бит инде. Аллаһу акбар дип без кирдек намазга, һәм шунда без бит инде гадәттә укыйбыз, Субханакаллаһумма бихамдик ва табаракасбук дип, ул сәнә дуасы дип тә килә инде, ул дуаул истифтах дип килә. Ягъни намазның башындагы дуа, зикр. Без күп вакытта шушы бер зикрне куллансак, без күрәбез Пәйгамбәребезнең шушы Такбиратул ихрамнан соң әйтә торган зикрләре күп. Ул бер зикрне генә әйтмәгән. Ничек итеп сәҗдәдә төрле зикрләр әйткән кебек, рукух кылганда төрле зикрләр әйткән кебек, кыямда төрле сүрәләр укыган кебек,
Пәйғамбар саллаллаху алейхи вассаламның зикірлері де түрлі болды. Сіз ойламағыз, пейғамбарыбыз ғұмыр бойы субхана раббил ағля гына деп айтты деп. Жоқ, пейғамбар саллаллаху алейхи вассалам адам баласы Раббысына ең якын болған вақыт сәждә дейді. Шуңа күрә фәәкфиру фиһа дуға, сәждәдә дұғаларығызны көбәйтігіз дейді. Дұға қылығыз ғана демеді, көбәйтігіз, яғни көп дұғалар қылығыз дейді. Шуңа күрә пейғамбарыбызның сүннәтендә біз күрәбез көп түрлі дұғалар қылған пейғамбар саллаллаху алейхи вассалам башын сәждәгә ұрған хәлдә. Һәм менә монда дагын дуға ул истифтах, такбиратул ихрам белән намазга кергәннән соң ихрамга кирдек намазда да. Кием ул ихрам кебек бит инде. Мәсәлән, хатын-кыз гауратын ябырга тиеш, ират гауратын ябырга тиеш, җилкәләрне күрсәтү макрух, ягъни яшерендек. Бездә ихрамга кирдек. Ак чүпрәккә чорналмасак та. Ихрам чөнки хәзер генә ашарга ярый иде, ихрамда ярамый. Ихрам, намаз ихрамында. Шулай бит инде. Хәзер генә сөйләшергә ярыймы намазда сөйләшергә? Ярамый дөнья сүзе сөйләшергә. Як-якка карандыңмы, шайтан урлый диде. Борылсаң намазыңны диде. Менә шуңа күрә без кирдек ихрамга. Һәм әгъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим дип Фатиха сүрәсен укыр алдыннан менә шушы вакытта пәйгамбәрбез күп төрле зикрләр әйткән. Бер генә түгел. Һәм шуларның берсе ул бераз гына озынрак. Ләкин анда шушы юл бар. Ләббәйк Аллаһумма ва сағдайк вал хайру куллуху фи ядайк. Раббым, мин синең каршыңда, Аллаһ мин синең каршыңда, һәм мин сиңа хезмәт итәргә, сиңа гыйбадәт кылырга шатмын, ярат служить тебе, һәм бөтен хәерлелек, все благо в твоих руках. Менә бу сүзне пәйгамбәрбез намазда әйткән. Ягъни, моның да мәгънәсе шул бит инде. Аллаһ Тәгалә хаҗга чакырды, килдек. Аллаһ Тәгалә кыямәттә адәмне чакырды, килде, ләббәйк диде. Хаҗда ләббәйк дибез. Җәннәттә карагыз. Аллаһ Тәгалә я әһлел җәннә ди, җәннәт әһелләре ди. Җәннәт әһелләре нишлиләр? Җыелышалар, ләббәйк диләр. Я Раббыбыз, без синең каршыңда. Һәм пәйгамбәр саллаллаху алейхи намазда да шулай дигән. Чөнки Аллаһ намазга чакырдымы? Хәтта муазин бит инде, мәсәлән, җәмәгать намазы ерләргә, хайя алас салах ди. Килегез намазга ди, әйдәгез котылуга ди. Шуңа күрә чакыру килде, әмр килде. Коръәни Кәримдә 100гә якын аят безне намазга чакыра, намазның фарыз икәнен күрсәтә, аның кыйммәтләрен безгә җиткерә. Шуңа күрә без килдектә нәрсә дибез? Аллаһу акбар, ләббәйк дибез. Ләббәйк Аллаһумма ва сағдайк вал хайру фи ядайк. Менә шуңа күрә намазда да бу сүзне әйтеп була, әлхәмдүлилләх. Димәк, Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләрен чакырды. Алар инде ләббәйк дип, без сиңа шат хезмәт итәргә дип бастылар, бөтен хәерлелек синең кулыңда диделәр. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә бәндәләреннән сорый: "Хәл радитум?" Сез миннән ризамы ди. Карагыз. Әйдәгез яңадан кабатлыйм бу сүзне. Аллаһ Тәгалә адәм балаларын киттек тиз генә ни, ничек булай инде, хронологиямы? Безнең тормышны әйләндерәбез, кассетаны, пластинканы. Аллаһ Тәгалә безне күпме имансызлар арасыннан сайлап безгә иман бирде. Аллаһ Тәгалә безгә 5 намазыбызны торгыздырды, уразалар тоттырды, хаҗ гомрәләр кылдырды. Аллаһ Тәгалә безгә хәлал белән шикләнергә насыйп итте, харамнарга кертмәде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә безнең иман белән җаныбызны алды. Чөнки иман белән яшәү бер бәхет. Әгәр дә син иман белән яшәп, имансыз үлсәң, Аллаһ сакласын, синең иннамал аъмалу бил хаватим. Пәйгамбер саллаллаху алейхи нәрсә диде? Гамәлләр ахырында күренә диде. Шуңа күрә кемдер безнең күз алдыбызда иманлы булган булып йөреп, ахырдан имансыз үлеп китсә, ул бетте, хәерсезлек, бу бик зур хәерсезлек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иман белән яшәтте. Иман белән гомереңне алды. Иман белән гомер алу, димәк, син үлем исереклеге аша үттең. Үлем исереклеге, агония смерти, ул кеше тормышында булган иң авыр вакытларның берсе. Иң решающий, чөнки Аллаһ Тәгалә безнең без җыеп торган бөтен система фильтрация, менә кеше бит инде әшәке булса да кай вакыт әйтми әшәкелеген, шулаймы?
Ішінде нашарлық болса да шығармай, әдеплі, икiyüzлі, түрлі хәл болырға мөмкин. Мында бүтін фильтрлар бітә. Бүтін преградалар бітә. Кішінің ішінде нәрсе ауызында шул. Шуңа күрә кеше имансыз сүзләр әйтеп үлергә мөмкин үлгәндә. Демәк, үлем исереклеге аша үтте. Аллаһка иман белән кайтты. Каберләрне үтте. Шулаймы? Каберләрне үтте. Кыямәтне үтте. Сиратны үтте. Монда нинди әйберләр үтә кеше? Әле без үтәчәкбез. Моны без сезнең белән менә бүген ничә 97нче дәресме хәтерләм. Без шулар турында кыскача гына бардык. Ягъни монда безнең башыбызга сыймаган, күз алдыбызга килмәгән әйберләр үтәсе бара. Ярар, сиратны үтте дә менә җәннәткә керде. Җәннәттә күрде үзенең өен. Җәннәттә күрде үзенең ризыгын. Җәннәттә күрде үзенең мәңгелек калачак урынын. Җәннәтнең матурлыгы, җәннәтнең ризыклары, җәннәтнең хуш исләре, җәннәтнең гаиләсе белән уланда булды, бетте. Моның шатлыгы, менә бу әйберләрне искә төшереп бөтенесен. Хәзер җәннәтне күреп, тоеп, моның шатлыгы эченә сыймый. Бу Аллаһ Тәгалә әйтте бит, кеше күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, аның хыялына да кирип карамаган нигъмәтләр әзерләдем диде. Шулай бит, ләззәтләр әзерләдем. Менә бу буларны күрде. Һәм Аллаһ Тәгалә буларны җыеп нәрсә ди? Сез миннән ризамы ди? Ягъни бу сорауга ничек җавап биреп була? Кеше бүтән әйбер сорый да алмый. Чөнки аның сорарлык юк, аның фантазия бетте. Аның фантазиясына карый, аның хыялына карый, миллион, миллиард мәртәбә Аллаһ күбрәк бирде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ә сез ризамы ди?" Шуннан соң кешеләр әйтәләр: "Ма лана ла нарда я Рабби." И Раббыбыз ди, ничек без риза булмыйк инде диләр. Ягъни ничек без риза булмыйк ди. Чөнки син ди, "Вакад а'тайтана ма лам ту'ти ахадан мин халкика" ди. Син безгә насыйп иттең ди. Шундый әйберләрне ди. Шундый нигъмәтләр бирдең безгә ди. Син бу нигъмәтләрне ди бездән башка бер кемгә дә бирмәдең ди. Бер кемгә. Бер патшага, бер анда байга, бер олигархка, бер кемгә бирмәдең ди. Безгә биргән нигъмәтне ди син бүтән бер кемгә дә бирмәдең бит ди. Ничек без разый булмыйк ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ала у'тикум афдала мин залика" ди. Мин ди сезгә моннан да яхшырагын биримме ди. Моннан да яхшырагын биримме сезгә ди. Шуннан соң кешеләр нәрсә дип җавап бирсеннәр инде? А что может быть лучше? Бетте, буларга сыймый. Башларына, күңелләренә, хыялларына. Шуннан соң булар әйттеләр: "Я Рабб, ва айю шайин афдалу мин залика" ди. А что может быть лучше всего этого ди? Бер нәрсә булырга мөмкинме ди? Моннан да яхшырак ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ухилла алейкум ридвани" ди. Сезгә ди минем ризалыгым хәлал булды ди. "Фала асхату алейкум бa'dahu абада" ди. Һәм шушы ризалыгым сезгә хәлал булганнан соң мин бер кашан да сезне ачуланмаячакмын. Ягъни мин бер кашан да сезгә ачулы булмаячакмын. Нәрсә эшләсәгез дә монда, нәрсәгә ирешсәгез, нәрсә әйтсәгез дә булды ди. Сез минем ризалыгымда ди. Менә бу Аллаһның ризалыгын алу. Ул ризалыкны тотып буламы? Аны күреп буламы? Мәсәлән, җәннәтнең җимешләрен күргән кебек. Аны ишеп карап буламы? Бер караганда юк кебек, шулай бит. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезгә шушы тотып, капшап, кабып, ятып караган әйберләрдән дә яхшыракны биримме ди? Күреп ләззәтләнә торган. Нәрсә? Булырга мөмкинме шундый дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Минем ризалыгым сезгә" ди. Һәм моннан соң мин сезнең бер кашан да берегезгә дә ачулы булмаячакмын ди. Бу хадис Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Менә без әкрен генә кирип киттек тән ләззәтләреннән, шахватны канагатьләндерү
рәхәтлегеннән без керәбез хәзер нәрсәгә? Рух ләззәтләренә, калб ләззәтләренә. Һәм җәннәтнең иң зур нигъмәте булачак Аллаһы Тәгаләне күрү. Һәм Аллаһы Тәгаләне күрү нигъмәте аның рәхәтен, аның ләззәтен тотып була торган, капшап була торган, кабып ашый торган, ишә торган яки башка берәр нәрсәне күреп була торган нигъмәтләр белән это не сравнится. Аны чагыштырып булмый. Чөнки бу бөтенләй башка дәрәҗәдәге ләззәт. Бу бөтенләй башка төрле удовольствие. Һәм аны чагыштырып булмый җимеш ашаудан, ниндидер. Яки агач күләгә астына ятудан, яки теге уилдан малайлар алып килгән шәрабны эчкәннән дә зур ләззәт килә, ләкин бу ул түгел. Яки анда хур кызы ләззәтеннән. Юк, бу башка. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, бу имам Муслим риваятында килә, Сухайб ар-Руми радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ида дахала ахлул джаннатил джанна", кашанды җәннәт әһелләре җәннәт бакчаларына керәләр ди. Булды кирделәр, таптылар, бөтенесен күрделәр. Bütün нигъмәтләрне карадылар, bütün программа җәннәтнең. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә ди, җәннәт әһелләренә мөрәҗәгать итеп: "Туридуна шай'ан азидукум". Сезгә тагын берәр нәрсә өстимме ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тагын берәр нәрсә сезгә өстәп, хотите добавку ди, что-то добавить вам ди. Нәрсә кирәк буларга? Миңа күбрәк җимеш бирәлеме? Юк, анда җимеш күп. Күбрәк гомер бирәле. Монда рәхәт икән. Аның гомере мәңгелек. Миңа күбрәк су кирәк иде, миңа бу елга җитми, миңа океан кирәк иде. Бөтенләй берсе җитә. Бөтенләй берсе бар. Шуңа күрә миңа күбрәк сәламәтлек булса иде. Сорар әйбер юк. Юк, бетте сорар әйбер. Ни бетте? Нәрсәле? Мечталка бетте. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бераз әстимме сезгә ди?" Алар әйтәләр: "Алам тубаййит вуджухана ди." Син безнең йөзләребезне агартмадыңмы ди? Ты же обелил наши лица ди. Ягъни кыямәттә агартты, күпме гынахларыбыз бар иде. Яки инде аның мәгънәсе җәһәннәмдә янганнан соң кемдер кирде, җәһәннәмиләр. Шулай бит исегездәме алар турында әйткән иде. Алам tudkhilnal janna. Син бит безләрне ди җәннәткә керттең ди. Ва тунajjina минан нар, син безне ди җәһәннәмнән коткардың. Карагыз, җәннәткә керү бик зур шатлык. Ләкин җәһәннәмгә кермәү ул дагы бик зур шатлык истәячәк. Чөнки бөтен кеше чыгып китәчәк җәһәннәм өстеннән. Кемдер җәһәннәмгә кирип чыгачак, җәннәтнең ләззәтен табачак, ә кемдер җәһәннәмне күреп китәчәк, һәм без сезнең белән әйттек, ул даими рәвештә җәһәннәмне күреп торачак. Шуңа күрә монда ике шатлык. Җәһәннәмгә кермәү бик зур шатлык, һәм җәннәттә булу зур шатлык. Шуңа күрә нәрсә диләр? Син безнең йөзләребезне агарттың ди, безне җәннәткә керттең, җәһәннәмнән коткардың ди. Ягъни тагын нәрсә сорыйг инде диләр. Бетте. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Фаякшифул хиҗаб" ди. Аллаһ ди хиҗабын ачыр ди. Нәрсә ул хиҗаб? Хатын кызның хиҗаб, ягъни турдан-туры покрывало кебек. Хиҗаб. Ягъни хатын кызның тәнен каплый торган әйбер хиҗаб дип атала. Аллаһны каплап торган хиҗаб бар. Ул да хиҗаб дип атала. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы хиҗабны күтәрәчәк, ачачак. Ә хиҗабны ачканнан соң кешеләр кемне күрәчәк? Аллаһ Тәгаләне күрәчәк. Фама, карагыз, Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Фама у'ту шай'ан ахабба илейхим минан назари иля раббихим азза ва җалла. Һәм аларга ди, җәннәттә ди, Аллаһы Тәгаләне күрүдән дә ләззәтлерәк һәм күрүдән дә сөеклерәк бүтән бер нигъмәттә булмаячак ди. То есть ничто не может быть
желание, любимее жәннәттә Аллаһны күрүдән дә. Менә бу күрсәтә, шушы Аллаһны күрүнең нинди зур нигъмәт һәм кешегә нинди зур ләззәт китергәнен күрсәтә, нинди зур шатлык биргәнен күрсәтә. Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам соңыннан укыды Аллаһның аятын. Бу аят Юнус сүрәсе, бу аят Юнус сүрәсе 26 булырга тиеш. Лиллазина, Юнус 26. Лиллазина ахсану аль-хусна. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемнәр изгелек кылсалар ди, аларга мин изгелек белән түләрмен ди. Ягъни изгелек кылдыңмы? Менә сиңа зарплата изгелек. Нәрсә ул? Җәннәт. Ва зияда. А есть еще добавка ди. Ягъни сиңа кылган изгелегең өчен менә изгелек, менә җәннәт, менә җимеш, менә гаиләң, менә бөтен нәрсә, шишмәсе, башкасы. Ләкин Аллаһ нәрсә ди? А у меня еще есть для вас добавка ди, сюрприз. Һәм галимнәребез менә шушы добавка, зияда, өстәмә бүләкне галимнәребез әйтте, Аллаһны күрү бәхете бу диде. Ягъни Аллаһ монысын безгә бүләк итеп бирә. Карагыз мине, ди. Күрегез мине, ди. Менә бу хадис булды безнең Имам Муслим җыентыгында. Имам Муслим җыентыгында. Шулай ук Бухари Муслимда килә. Абу Муса аль-Ашгари радиллаһу анху тапшыра, бу хадисның ахырын гына укып китәм. Чөнки ул хадис монда әле безнең бар хадислар. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәннәт әһелләрен Аллаһ Тәгалә шундый нигъмәтләрдә ди, үзенең гаиләләре белән күрешә ди, башкасы бакчалар булыр ди, ул бакчаларда алтыны, көмештән булыр ди, савытлар ди, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ма байна ан янзуру иля раббихим илля ридаул кибри аля ваджхихи фи җаннати адни." Һәм алар белән, җәннәт әһелләре белән Аллаһы Тәгалә арасында ди, фақат шушы пәрдә генә булыр ди. Пәрдә. Шушы пәрдә генә булыр ди, гадин җәннәтләрендә ди. Ягъни их будет отделять друг от друга. Нәрсә? Шушы пәрдә генә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы пәрдәне ача. Һәм кешеләр күрәчәкләр кемне? Аллаһы Тәгаләне. Аллаһы Тәгаләне күрәчәкләр. Менә шуңа күрә бу дөньяда беркем дә Аллаһны күрмәде. Бер пәйгамбәр дә күрмәде. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да пәрдә аша сөйләште. Ләкин кыямәттә, кыямәт дигән сүз инде. Кыямәт җәннәттә Аллаһы Тәгалә бәндәләргә үзен күрү бәхетенә ирешергә насыйп итәчәк, иншалла. Һәм бу җәннәтнең, без сезнең белән әйттек, иң зур нигъмәте дидек. Иң зур нигъмәте дидек. Шулай ук тагын бер хадис. Бу хадис Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассаламнан моны Абу Хурайра тапшырды иң күп хадисләрне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан кешеләр килеп сорау бирделәр. Хәл нара раббана яумал кияма, я Расулаллаһ, кыямәт көнендә без Раббыбызны күрербезме ди. Чөнки бу дөньяда беркем дә күрмәде. Аллазина ю'минуна бил гайби. Шулаймы? Те, которые уверовали в сокровенные. Яшерин нәрсәгә. Аллаһ Тәгаләне без бу дөньяда беркем дә күрмәде. Шуңа күрә без Аллаһны ул яшерин булса да без аңа иман китердек. Фәрештәләргә иман китердек, без аларны күрмәдек. Җәннәттә безнең өчен сокровенный, шулаймы? Җәннәткә иман китердек. Хәтта безгә пәйгамбәрбез дә сокровенный. Без аны да күрмәдек. Шуңа күрә Аллаһка бу дөньяда иман китердек, без аны күрмәсәк тә. Ләкин сахабалар шул кадәр Аллаһны яраттылар. Шул кадәр Аллаһы Тәгаләгә якын иделәр. Шул кадәр Аллаһы Тәгаләне сагындылар.
Хатта килеп сорадылар: "Я Расулаллах, без Аллаһны күрәчәкбезме соң кашанда булса?" Ягъни шул бәхеткә ирешәбезме дип. Һәм Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйтте: "Хәл тударруна фил камари лейлатил бадр" диде. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам нәрсә диде? Тулы ай төнендә, ночь полнолуния, сез шушы айны караганда бер-берегезгә кымаучалыйсызмы ди? Каплыйсызмы бер-берегезгә ди? Мәсәлән, менә бөтенебез дә чыгып басабыз, болыт юк, ай күренеп тора. Берәребез әйтәме, бара кит әле кыргарак, миңа күренмим дип, Чөнки бөтенебез күрәбез. Шулаймы? Кайдыр җирдә булса, бәлки карале, мин дә карыйм әле, яки мәсәлән бер кеше басып тора, кая мин дә күрим әле дип әйтергә мөмкиндер. Шулай бит, ләкин Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Тулы айны караганда сез бер-берегезгә вы можете помешать друг другу ди. Шуннан соң сахабалар әйтәләр: "Юк, я Расулаллах, бөтенебез күрәбез" ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Хәл тударруна фи шамси лайса дунаха сахаб." Болытсыз көнне сез ди кояшны ди караганда бер-берегезгә кымаучалыйсызмы ди? Бер-берегезне каплыйсызмы ди? Мәсәлән, "Кая мин дә кояшны карыйм әле" дип әйтәбезме без? Юк, бит инде кояш бөтен кешегә җитә. Шулаймы? فَإِنَّكُمْ تَرَوْنَهُ كَذَلِكَ. Вот так же вы увидите его в судный день. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең илчесе нәрсә диде? Кыямәттә барыгыздан да күрәчәксез диде. Нәкъ шулай. Кая син карадың инде Раббыбызга, кая мин дә карыйм әле дип кирәкми. Бөтенегез күрәчәксез ди. Әлбәттә, ничек күрәбез? Монсы безгә мәгълүм түгел. Это не важно. Это не важно. Чөнки ул бит бу дөньяда да мәхлуклар, алар төрлесе төрлечә күрә, шулаймы? Мәсәлән, кошлар үзенчә күрә. Кош бит инде алар безнең кебек күрми. Мәсәлән, хайваннар икенче төрле күрә. Балыклар өченче төрле күрә. Кемдер күбрәк ис белән, кемдер хис белән, кемдер ниләр белән, нәрсәләр теге тепловой ниләр белән. Шуңа күрә кыямәттә без күрәчәкбез иң хәерле рәвештә. Әмма ул бит инде мәсәлән кайбер кешеләр сорау бирәләр. Мәсәлән, что такое увидеть? Увидеть значит объять взором. А Аллаһны можно объять? Юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ул кояш түгел. Аллаһ Тәгалә ул ай түгел. Лейса камислихи шей. Аллаһның һичбер охшашы юк, нет ничего похожего на него, нет ничего подобного ему. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Бөтенегез дә күрәчәксез" диде. Ничек күрәбез? Ансы безнеке эш түгел. Аны күрәбез. Һәм бу иң зур ниғмәт, һәм без кешеләр иң яраткан җәннәтнең программасы дип әйтгәндә, җәннәтнең иң яраткан ниғмәтебез ул булачак шушы Аллаһ Тәгаләне күрү ниғмәте. Шулай ук Җарир ибн Абдиллаһтан без ди бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янында утырганда ди, ул 14 көнлек айга карады ди. Нәрсә ул 14 көнлек ай? Димәк, тулган инде. Шулай бит инде. Инде тулган, менә 13-14, 15 ночи полнолуния сөннәт булып тора, ураза тоту, шулаймы? Шуңа күрә тулы ай булган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям ди, шушы айга карады да ди, һәм әйтте ди: "Иннакум сатарауна раббакум кама тарауна хада." Сез ди кыямәт көнендә менә бу дөньяда хәзер шушы айны күргән кебек Раббыгызны күрәчәксез ди. "Ла тудамуна фи ру'ятиhi" ди. Һәм сезгә ди бер нәрсә дә кымаучы оламас, аны күрергә ди, киртә булмас ди бер нәрсә дә ди. Бу имам Муслим риваятында килә. Имам Муслим риваятында килә. Шуңа күрә мондый хадисләр баралар, бу гына түгел, башкалары да бар, ләкин инде аларына кирмибез. Әмма бу хадисләр дә безгә җитә. Нәрсәгә? Аллаһ Тәгаләне күрү, аның дидарын күрү дип әйтәбез бит инде. Әбиләр шулай дип әйткән. Бу инде җәннәтнең иң зур ниғмәте. Менә без сезнең белән шуның белән җәннәт ниғмәтләре, җәннәт ләззәтләре дигән теманы ябабыз. Һәм тагын бер мәртәбә әйдәгез алдагы ниғмәтләрне искә алып, шулай бит без бит инде башлаган идек. Җәннәтнең ризыклары, сулары, ятаклары,
Хавалары, ир белән хатын арасы, менә без тән ләззәтләреннән кайттык нәрсәгә? Рух ләззәтенә, жан ләззәтенә. Ул бит Аллаһны күрү, бу бит шахват белән бәйле түгел. Шулай бит? Бу рухи шатлык. Ләкин Пәйгамбәр нәрсә диде? Моннан да зур ләззәт, моннан да сөйекле нигъмәт булмас диде. Моннан да сөйекле нигъмәт булмас диде. Шуңа күрә хәтта җәннәттә дә, карагыз, хәтта даже в раю. Җәннәт бит ул ләззәт өчен яратылган. Шулай бит? Җәннәт это обитель удовольствий. Ләкин анда да иң зур ләззәт нәрсәдән килә? Тән ләззәтеннәнме? Әллә җан ләззәтеннән? Аллаһны күрү. Ул башка дәрәҗәдә. Һәм әгәр дә без бу дөньяга кайтсак та, мәсәлән, адам баласы бит инде бу дөньяда ризык белән ләззәтләнә. Су белән ләззәтләнә. Шулай бит инде, булар бит инде бөтенесе хәлал булган нигъмәтләр, ир белән хатын арасында. Ләкин карагыз, ләззәтнең, иманның иң бөек дәрәҗәләренә, Аллаһ Тәгаләне ярату, мәхәббәтнең иң бөек дәрәҗәләренә җиткән кешеләр, алар иң зур ләззәтләрне алдылар кая? Шахватын канәгатьләндерепме? Әллә инде рух гыйбадәттәме? Гыйбадәттә. Монда дагы бу дөньяда да иң зур ләззәт, иң зур рәхәтлек бирелде гыйбадәттә. Гыйбадәттә, ягъни не только в утолении своей страсти. Мәсәлән, мин ашыйсым килә, ашыйсың, машалла, рәхәт бит инде. Шулай бит инде. Ләззәт бит инде. Ләкин карагыз, гыйбадәттә. Һәм сахабалар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, ни өчен мәсәлән, мәсәлән әйтте, бу дөньяда минем өчен иң сөйекле булган миск һәм хатын-кызлар диде. Пәйгамбәр хатын-кызны яратты, хатыннарын яратты, ул кызларын яратты. Хатын-кыз затын яратты Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай бит? Ләкин нәрсә диде сүзнең ахырында? Күземнең нуры услады моих очей, кая булды? Намазда диде. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям намазда ләззәтләнде. Шуңа күрә ул кай вакыт уйлыйсың да, ул мәсәлән сахабаларның ул акылга сыймый. Ул башка сыймый, аларны ничек итеп гыйбадәт белән ләззәтләнделәр. Мәсәлән, шул ук мәсәлән төнге тәһаҗҗүд. Кемдер мисал белән безнең арабызда инде иң көчлеләр, кемнәр йокыларын бүлә алалар, шахватларын тыя алалар, алар инде нәфесләрен тыеп тәһаҗҗүдкә торалар. Шулай бит инде. Үзен-үзе җиңеп, үзенең ятагын калдырып, рәхәтләнеп, кемдер хатынының кочагында, кемдер иренең кочагында ята сурында турып, яки рәхәтләнеп, җәелеп, ястыкта ята сурында турып, тәһарат алып ул гыйбадәт кыла. Шулай бит инде. Әмма шул ук вакытта без күрәбез сахабалар. Алар кай вакыт хатыннары, балалары йоклап киткәнне көттеләр. Алар йоклап китсә, тизрәк турып, тәһаратларын алып, кирип китәләр нәрсәгә? Гыйбадәткә. Һәм шул гыйбадәттән алган рәхәтлекне алар бүтән бер җирдән дә күрмәде. Шуңа күрә мин ялгышырга мөмкинмен. Ләкин мин аны гел уйлаганы бар, менә еш кына киләләр, диннән ераграк булган кешеләр, ләкин тартыла торган кешеләр, тартылмаса килмәсләр инде алар. Алар менә шул сорауны бирәләр хәзрәтләргә инде. Башка хәзрәтләргә дә киләдер ул сораулар. Менә көннәрдән бер көнне менә шушы Аллаһ безгә биргән күп кенә нигъмәтләрнең тәме бетә. Мәсәлән, кеше йоклый алмый. Аның төннәренең тәме юк. Йоклый алмагач. Ул бит йоклаганда гына рәхәттен. Мәсәлән, төне буе сызланып чыксаң рәхәтме? Юк. Кашан иртә җитәм икән дип ятасың, тишең сызласа да, Алла сакласын. Шуңа күрә аның йокысының тәме юк. Кемдер саташып чыга, йоклый алмый. Ягъни йокы нигъмәте бетте, тынычлык юк. Мәсәлән, кемдер рәхәтләнеп ашый. Ул ашаганның тәмен, шулпасын чәен, бөтенесе тәмне кебек. Кемдер нәрсә? Ризыкның тәмен таба алмый. Мәсәлән, бар врачларга баралар. Врачлар аларны
яртышар ел ит ашатмыйлар, чөнки итнең тәме юк. Бетте. Ул аны сизми. Тегене ашап карый, моны ашап карый. Юк. Ул бит инде безнең проблема туклык та бит инде. Безнең даже тамак ашарга өлгермибез, без бит ашыйбыз да ашыйбыз. Менә шуңа күрә аның тәме юк, кемнеңдер хәләл хатынының тәме юк. Юк, аның хәләл хатынының тәме юк, хәләл иренең тәме юк. Шуңа күрә алар харамга чыгып китәләр. Табып булмас микән шул тәмне дип. Әйе. Ягъни асылда безнең шахватыбыз яткан, хәләл булган нигъмәтләрнең дә рәхәте юк кемгәдер. Кеше иманга килә, ләкин күп кеше иманга килгәч, нәрсә эшли? Ризыгының тәмен таба. Мәсәлән, мин ничә кеше әйткәне бар, аракыны ташлагач, мин тәмләп чәй эчә башладым дип. Мин элек чәйнең тәмен белми идем дип әйтәләр. Менә мәсәлән шуны әйтәләр. Икенчесе әйтә, рәхәтләнеп йоклый башладым ди. Тынычландым ди. Өченчесе әйтә, хатынымның, иремнең ләззәтен, рәхәтен тоя башладым ди. Булды. Менә бу икенче этап кебек инде. Бераз гыйбадәткә килгәч, ләкин бу түгел самый. Потолок кайда? Иң зур ләззәт нидә? Гыйбадәттә. Гыйбадәттә, ләкин без инде оннан яра. Менә шуңа күрә җәннәттә карагыз, киттек без. Сый-хөрмәт, җәннәтнең ризыгы, җимеше, суы, шәрабы, киттек тә, ир белән хатын килеп туктады. Кая? Аллаһ Тәгаләне күрү иң зур нигъмәт дидек. Менә шуңа күрә җәннәттә дә, димәк, менә бу рухи халәт ул тагын да зуррак икән. Яхшы, безнең инде бер дәрес калып килә, иншаллах. Инде ул дәресне тәмамларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.